Исәнмесез, кадерле тутайлылар. Тутайга инде мин берничә, беренче тапкыр гына килүем түгел, бик күп тапкырлар килдем. Иң беренче Нурҗиһан апа белән вәкил оештырган, ул инде мәдәният йортында иде. Шул музейдан башлап мин бу музейга юлны өзгәнем юк. Менә кулымда минем Сара Садыйкова турында Тау ягының моңлы җырчысы барыгыз да беләсез, шушы Кызыл тауның Хәлим Гайнуллин китабы. Мин моны ни өчен әйтәм? Бу 1996 елда чыккан, 1996 ел, Сара апага 90 яшь, әти апаема. Бу ел шәхсән минем үзем өчен бик авыр ел булды. Бик фаҗигале ел булды. Әмма ләкин беләсезме, мин күп еллар Татарстан яшьләре алам. Шунда объявление чыкты. Бу болай Сара апа хөрмәтенә 90 еллыгына аның хөрмәтенә затлы, затлы китап чыгачак. Шуңа материаллар җыябыз дип. Мин инде үз халәтемә карамыйча, ул вакытта срока юк. Зур күләмдә мәкаләләрне чыгару өчен администрациягә йөреп, мәкаләләрне ул вакытта Сара апага багышланган мәкаләләрне җыеп, шушы адресларга Харрас Әюпов белән издательствода һәм Татарстан яшьләрендә Хәлим Галиуллин белән элемтәгә кереп шуларны җибәрдем. Бу нинди материаллар дисәгез, алар минем папкада, монда хәзер кыска гына әйтергә куштылар. Ул елны Калфаклы сандугач дигән конкурс булганда, без мәкаләләр яздык. Мин үзем инде шәхсән бу конкурста өченче урынны алган идем. Менә шул, шул материалларны шушы китапка кертте Хәлим Гайнуллин. Ул гына түгел, тагын бик күп. Аннары Илсөя сиңа әйткән идем мин, үзем күтәреп йөрмәдем. Сара апаның бит инде бик затлы альбомында тагын шул ук менә. Һәм аның, беләсезме, Әлфия апаның үзенә дә әйткәнем юк әле мин моны. 208 нче битендә Сара апаның миңа атап язган шәхсән хат, хаты төшергәннәр Әлфия апа. Яхшылап әйтербез аннары. Ул инде кемгә ничектер, но миңа кәгазь күңелле кешегә инде бик, бик ихлас булды инде. 208 нче бит әле битләрен дә яздырдым мин аның. Ә ул хатны инде мин, Гөлсия, шул вакытта син эшлисең бит инде, шушында тапшырып, ул шушында бик матур гына архивка керде. Бу тагын инде бик зур плюс бит инде. Менә шушылай Казаннан бер төркем артистлар килгәндә, мин эләгә алмыйдыр идем. Мин кечкенә кеше билгеле инде, теге билгеле кеше түгел. Әмма минем киләсем киләдер. Ә менә районда үткәндә мин һәрбер Һәрбер мероприятиедә Сара апа хакында катнашмый калганым юк. Нәрсә генә әйтәсем килә, монда күп нәрсә дә онытылыр инде. Ветераннарны алып килдек менә монда кызыксынган кешегә. Боларны мин инде аннары бер заман калдырырмын Илсөя. Аннары монда боларны Илсөя әйтеп үткәнчә кыскарак булырга тырышам. Мин озын озын сөйләүчән. Әлфия апа, җаным бәгърем, синең китабың минем кулымда. Монда синең ике автографың, берсе 97 нче елда, берсе 2007 нче елда. Һәм инде вакыт табып, калдырма миңа, Илсөягә бүгенгегә дә автограф язырсың, яме? Бу минем өчен, минем библиотекам өчен бик зур була. Минем йөздән артык автографлы китапларым бар. Аннары аңлатырбыз. Тагын шунда гына рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Менә каршыгызда торган Гөлсөя Гөлсия 2006 нчы елдан бирле эшли. Ул минем пионер вожатыем. Пионер вожатый булганда да ул бик әйбәт эшләде. Рәхмәт. Мине кешегә санар андый тупас сүз әйтәсем килми. Теге ничек дип әйтим инде. Мондый нәрсәләргә чакырмасалар да, бабаем исән чагында бабаем мине йөртәдер ие. Юлга чыгып мин Шәүкәт Галиевкә дә, башкасына да утырып-утырып туплаган кеше. Рәхмәт, аерым Илсиягә рәхмәт әйтәсем килә. Мин шушыны йолдызда күргәч үк, авырсам да, бу арада бик авырдым, шундый ут белән яна башладым, ничек кенә барырга, ничек кенә күрергә, тем более Казаннан кунаклар килә икән. Дания Гайнетдинова менә балалар редакциясендә эшләде, Эльмира килмәгән, Искәндәр, аларның башын да беләбез бит инде. Аллаһның рәхмәте яусын, бик уңышлы, бик әйбәт эшли. Әлфия апа, Бик зур рәхмәт сезгә. Озак сөйләмим, әллә нинди матур сүзләрем бар. Һаман шулай дәвам итәргә. Шулай да сезне кочаклап килмим әле, Әлфия апа. Миләүшә мин булам инде сине аптырата торган. Хатлар язышкан. Хатлар язышкан. Тагын бер генә. Бик зур рәхмәт, Миләүшә апа. Әхә, бер генә Гөлсия. Әрләмәгез, бик күп сөйләргә, бик күп сүзләрем бар. Әлфия апа иң соңыннан Бик калын китап чыгарды. Анда Әсхәр абыйның ни булгандыр инде ул китапка рәхмәт сиңа Мансара дигән минем статьям да кергән. Но Әлфия апа, ул китап миндә юк. Бәлки табып бирерсең инде миңа, яме бәгырем, как-нибудь. Ә ул материаллар эшкә китә.